Минем романым бар Сөембикә турында. Анда бик тәфсилле язылган, шуны укырга кирәк. Мин инде үз сүземне әйттем халыкка. Ул өч басма булып чыкты. Русча чыкты, ике тапкыр, татарча чыкты Сөембикә дигән роман. Анда бөтен сорауларга, сезнең сорауларыгызга җавап бар. Иң беренче шуны укыгыз. Һәйкәл куярга кирәк. Урамнар туры, урамнар чүп кенә ул, бирергә кирәк, әлбәттә. Әгәр дә Сөембикә кебек шәхесе булса, башкортлар әллә кайчан һәйкәл саладыр. Кавказда шундый бер э, Сөембикә булса, әллә кайчан анда һәйкәл салып, тауларның атамаларын биреп бетерделәр инде Сөембикәгә. Без әле менә 500 ел дип әле конференция үткәрергә маташабыз. 35 кеше җыелган. Аны зурлап үткәрү 500 ел. Аның һәлак булганына 500 ел. Ә без имен ниндидер бер ничек дип әйтим инде. Үттеме үттеге генә булырга тиеш түгел. Аны зурлап эшләргә кирәк. Телевидение эшләргә тиеш, кино булырга тиеш. Язылган романнар буенча кинолар төшерелергә тиеш. Инде рәссамнар Аллага шөкер эшли әйбәт. Бик шәп рәсемнәр бар. Муллашевның рәсеме мәсәлән, һәм башка. Без э, үзебезне кечерәйтәбез, Сөембикәне кечерәйтеп.